Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин, Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Районда урып җыю эшләре темп алып килә. Аяз көннәрдә 2,5 гектарда игеннәр җыеп суктырыла. Хуҗалыклар көзге культураларны җыеп бетерү алдында. Язгы бодай, арпа, борчак уруга керешүчеләр дә бар. Бу атнада безнең иҗат төркеме Август Мөслим агрофирмасында урак барышы белән танышып кайтты. Урыннан хәбәрчеләребез репортажы. Август Мөслим агрофирмасында бөртекле һәм бөртекле кузаклы культуралар быел 15 000 гектарда үстерелде. Шуның 5500 гектары көзге культуралар. Елгабаш бүлекчәсенең көзге бодай басуындагы урып җыю техникасын күреп бер мәлгә югалып каласың. Менә кайда икән ул заманча һәм егәрле тракторлар, комбайннар. Агрофирма басуларында бүген 30 комбайн хәрәкәт итә. Икмәк ташуга 16 Лилияни бункер төягече һәм 15 КАМАЗ машинасы җәлеп ителгән. Килешү нигезендә үз машиналары белән эшләүчеләр дә бар икән. Алым киңлеге 9-11 метрдан артык булган ашлык комбайннарның барысы да диярлек өр-яңа. Күбесенең эксплуатациялау срогы нибары 1 ел. Быел гына кайткан киң аламлы Торум комбайннары аеруча җитештерүчән эшли. Яңгырлар да тоткарламаса, урак темпы тагын да югарырак булыр иде ди комбайнчылар. Вакытында алырга тырышабыз инде. Яңгырлар мишә итсә дә. Без вакытында эшләргә тырышабыз. Иртән иртүк кирип итеп булмаса да, соң булса да кирип итәбез. 1 минутны да әрәм итмәскә тырышабыз инде. Шортлар бар. Ошол вакытында килә. Машиналар үзелми инде алай. Заправка постоянно кырда инде. Яңгыр куркынычсызлыгы килгәндә һәр вакыт машина кырда йөри. Транспорт логистикасы да яхшы оештырылган. 12 комбайнга 5 Лилияни төягече беркетелгән. 30 тонна сидырышлы бункерларга бер юлы 2 комбайн ашлык бушата ала. Бункерлар ашлыкны үз чиратында КАМАЗларга бушата. Алар исә икмәкне Мөслимдәге һәм Минзәләдәге ашлык кабул итү предприятиеларына илтә. Хәзер икенчендә элекке белән чагыштырганда уборкага икенче күңелле техникалар яңа, төзек, бик оештырылган эшләр. Тиз битәр дип өмет итәбез инде. Көнгә 5-6 рейс ясыйбыз инде, ким дигәндә. Минзәләгә дә йөрибез без. Минзәләдән дә ташыйбыз, моннан да ташыйбыз. 25-30 тонна төяп ташыйбыз инде, көнгә күп чыгашыбыз. 15 комбайнга 5 бункер төягеч беркетелгән. Ашлыкны машиналарга бушату өчен 5-6 минут вакыт китә икән. Басуда механизаторлар заманча элемтә чаралары аша гына аралаша. Быелгы уракта ничегрәк оештырылган эш әле синең мондый Лилияни арбасында эшләгәнең бар име? Бар, былтырда эшләдем, быелда эшлим. Болай уңайлы инде Лилияни арбалары. Күп керә инде, почти 30 тонна ашлык керә инде. 5 минутта төяп җибәрәбез инде КАМАЗлар инде өзлексез килеп тора. Безгә инде рациялар бирделәр. Чәчү вакытында ук өләштеләр, һәр безгә рация бирделәр. Җайлы бер бик уңайлы рациядән сөйләшәбез. Аяз көннәрнең һәр минуты кадерле бүген. Комбайнчылар тәмам өлгергән икмәкне тизрәк алып бетерү өчен тырыша. Кыр караплары көнгә 25-30 гектар майданның уңышын җыеп ала икән. Уңыш дигәннән көзге бодайның гектар биреме агрофирмада уртача 40 центнер тәшкил итә. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 31 июльдән 9 августка кадәр җирлегебездә Казан һәм Йорчаллы шәһәрләренең ЮХИДИ инспекторлары киз утырды. Бу вакыт аралыгында Мөслимдә 9 исерек шофер тоткарланган. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Мөслимдә юл транспорт хәрәкәтләре саны арту сәбәпле Татарстан Республикасы юл иминлеге идарәсе район эчке эшләр бүлегенә өстәмә ярдәм күрсәтергә карар кылды. Республиканың ЮХИДИ идарәсеннән килгән инспекторлар хәбәр итүенчә, кагыйдә бозып йөрүчеләр һәр җирлектә очрый. Юллардагы вазгыять тә бит әле бер генә кешедән тормый. Син кагыйдәләрне төгәл үтәп тә, каршыңа тизлек арттырып, каршы як полосага чыккан исерек шоферлар да очрарга мөмкин. Юкка гына юлларда үзара ихтирамлы булырга кирәк димәгәннәрдер. В настоящее время в Муслимский район приехали не только экипажи на патрульных транспортных средствах, также и мотобатальон ДПС. Этим ребятам намного проще и мобильнее работать, то есть нет таких водителей, которые от них еще уходили. Соответственно, заметили нарушителя, развернулись быстренько, догнали, спросили документы, ну и дальше, если есть состав какого-то правонарушения, соответственно, соответствующие процессуальные действия. Җирлегебездә авариялар санының күзгә күренеп артуын белдерә инспекторлар. Июль аенда гына да Мөслим юлларында 7 авария теркәлеп, аларда 5 кеше авыр тән җәрәхәтләре алган, 1 кеше фаҗига урынында вафат булган.
Здесь у нас есть проблематика в плане водителей, управляющих транспортными средствами в состоянии опьянения, о чем говорит последнее дорожно-транспортное происшествие в Муслимском районе с пострадавшими. Сейчас, пока мы ждем судмедэкспертизу, которая придет, оттуда будет уже понятно. Но есть уже пояснение других водителей, которые с ним находились рядом, поэтому такая проблема имеется. Юлларда шоферлардан айыруча саклык таләп ителә. Дөрес тизлек сайлау, юл кагыйдәләрен бозмау айыруча мөһим. Шоферлар гына түгел, җәяүлеләр дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәсеннәр иде. Рейд вакытында Мөсиндә 2 Ford машинасы, 1 Volkswagen, 2 мотоцикл юллардагы тәртипне саклады. 10 көн эчендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен 37 райондашыбызга административ беркетмәләр төзелде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район үзәк хастаханәсенә үпкә ялкынсынуы һәм кискен респиратор авыруы белән мөрәҗәгать итүчеләр кимеми. Авырулар югары тән температурасы һәм хәлсезлектән зарлана. Җирлегебездә пневмония диагнозы куелган райондашларыбыз саны шактый. Стационар шартларда дәвалану кирәк булган һәм хәле бик авыр булган очракта авырулар Йорчаллы шәһәре хастаханәсенә озатыла. Бүген көндә 3 кеше район хастаханәсендә, 85 кеше өйләрендә ятып дәвалана. Бүген көндә ослабление булды пандемияга, но к сожалению, статистика такова, что расслабляться нельзя. Поэтому, что надо идти прям пневмония спад, безнең пандемия вакытында 30-га хәтле җитәдрей безнең пневмония, вирусная пневмония с тяжелой формой поражения матового стекла. Бүген көндә безнең терапиядә 4 больной ята пневмония белән, больные стабильные. Кеше үзен начар хис иткән очракта һичшиксез табибка мөрәҗәгать итәргә бурычлы. Бүгенге көндә поликлиника гадәти режимда эшли. Авырмас өчен һәркем саклану чараларын күрергә тиеш. Вируслы пневмония кешедән кешегә тиз йога. Бездә дә бик күп сирләделәр. Безнең күршеләр дә сирләде. Күп кеше сирләде. Һаман да сирлиләр. Сез үзегез сирләмәдегез? Юк, алай сирләмәдек түт. Ничек сакландыгыз? Бей сакланабыз инде. Тегендә монда бармый. İde güne jaribede indi. Yarasında gana. İyi şirim kup bitindi benim bebekeyim. Birisine pneumoniyene tugul şikeri de var. Pneumoniyesi de var. Davliniyesi de var. Valertrit de var. 34 yıl şuşka paragan kişi bitmin. Skori bile de kildim indi 2 tapkar. Kilip biratna ide darular bilen liseydi ettim de bir faydası da yok. 2 тяжелый больной взята безнең инфекционной больниста и после лечения үткәргәч инде 3 больныйбыз безнең на дому проходит реабилитацию. COVID-19 хәзер икенче формалары чыга башлады, в частности, кожная формула в виде кожных высыпаний. В основном это уже кто перенес вирусную пневмонию, последствия лечения, которые при хорошем, адекватном лечении в общем, достигается благополучного результата. Июнь айында җирлегебездә 222, июльдә 126, август айында 19 кешегә пневмония диагнозы куелган. 99 райондашыбыз Йорчаллы шәһәренең йогышлы авырулар хастаханәсенә озатылган булган. Район хастаханәсе табиблары хәбәр итүенчә, пневмония белән күбрәк өлкән яшьтәгеләр авырый. Пневмония гадәттә югары сулыш юллары авыруыннан соң өзлегү буларак барлыкка килә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Августның 2 шимбәсендә физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан яшьлек спорт комплексында яшь спортчылар белән бәйрәм оештырылды. Физкультурачылар бәйрәмендә Римма Авзалова катнашты. Яшьлек спорт комплексындагы ГТО мәйданчыгында балаларны яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров сәламләде. ГТО берләшмәсе җитәкчесе Илдар Мадьяров ярышларның тәртибен аңлатты һәм Шамил Мадьяровка ГТОның алтын билгесен тапшырды. Физкультурачылар көненә уңайыннан ГТО нормалар тапшыру фестиваленә җыелдык. Безнең монда үзебезнең ГТО площадкасы бар, ул хөкүмәт программасы буенча кайтартылды районга. Бүген инде 4 номинациядә балаларга шул 4 номинациядә фестивальдә катнашу мөмкинлеге тудырылды. Аларга шул чемпионат оештырылды. Егет-кызлар бу көнне 4 төрдә озынлыкка сикерү, тартылу, отжимание һәм пресс буенча ГТО нормативларын тапшырды. Мен волейболга йөрим, бадминтонга йөридем. Мен спортны бик яратам. Менә бүген бәйрәмгә килдем, ГТОларны тапшырырга телим.
Лейсан Минзиярова Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә укый. Ул киләчәген спорт белән бәйләп, шушы юнәлештә укуын дәвам итәргә тели. Мин инде волейбол белән 6 класстан бирле шөгыльләнәм. Хәзер инде 10 класска кадәр 10 класска барам. ГТО буенча инде 6 значилым бар. Хәзер инде укуымны мәктәпне битергәчтен уку йортына да физкультура белән бәйләргә җыенам. Мөслим урта мәктәп укытучысы Шулпан Сабитова бәйрәмгә улы Наил белән килгән. Шулпан ханым спортка мәхәббәт тәрбияләгән укытучыларын хөрмәт белән искә алды. Рейс Абдулович безне укытты физкультурадан. Ул лыжыга мәхәббәт тәрбияләде, аны да яратам мен. Аннан соң Синякаев Рим Вали Ахметович, ул безнең физкультура укытучысы булды. Аңа карап мин җиңел атлетиканы, сикерергә бик нык яратам инде, нигә йөгереп килеп инде. Һәм вообще легкий атлетиканы яраттым. Физкультура укытучыларыбыз мәхәббәт тәрбияләде. Минем улы улым Фаил да хоккейга йөрде. Якын итте инде хоккейны. Аларның тренеры Мискат Минегалиев булды. Бәләкәй улыбыз инде Наил Илназ Кашаповның волейбол секциясында шөгыльләнә. Менә инде 2нче ел. Спорт бәйрәме балалар өчен көч сынашуына түгел, аралашу, күңел ачу чарасы да булды. Егет-кызлар күнекмәләрен дә ныгытты, ГТО мәйданчыгындагы тренажерларда да шөгыльләнде. Нәтиҗәдә Әмир Гамиров иң пластик, самый пластичный исеменә лаек булды. Динара Миннаханова иң көчлесе булып танылды. Камилла Московая озынлыкка сикерүчеләр арасында иң яхшы нәтиҗәләрне күрсәтте. Абыйсына ярып килгән Шамил Кондратьев иң сыгылмалысы булып чыкты. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе укытучылары Шамилне көрәш секциясына да чакырды. Менә бәйрәм шада. Мин үскәч көрәшле булачакмын. Молодец. Яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге төрле номинацияларда җиңү яулаган укучыларга мактау грамоталары тапшырды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Коронавируска бәйле вазгыять уңай якка үзгәрүгә, халык күпләп җыела торган чараларны ачык һавада үткәрү рөхсәт ителә башлады. Район мөхтәсибәте әлеге форсаттан файдаланып, узган җомгада зур булмаган ярминкә оештырды. Мөслимдә халык ярминкәләргә тәмам өйрәнеп беткән иде инде. Быел исә дөнья күләм таралган пандемияга бәйле халыкка сәүдә хезмәте күрсәтүнең бу төре арткы планга күчеп торды. Мөселман эшмәкәрләрен әзрәк булса да инде ярдәм итү дип әйтергә кирәк, ярдәм итү булып тора. Чөнки соңгы вакытта инде шушы авырулар сәбәпле безнең сәүдәләре аларның туктаулырак торды, халык белән очрашырга мөмкинлекләре булмады. Менә шушы халык белән очрашып, үзләренең сәүдәсен арттыру һәм инде аларга азрак ярдәм итү. Җәмигъ мәчете янында оештырылган ярминкәгә халык шактый җыелды. Сәүдәгәрләр нигездә хәләл продуктлар белән сату итте. Ярминкәдә халык үз шәхси хуҗалыгында җитештерелгән товарлар, яшелчә, җиләк-җимеш, бал, сөт һәм камыр ризыклары белән сәүдә итте. Кием-салым тәкъдим итүчеләр дә булды. Күп кеше хәзер заниматься итә Фаберлик белән, шундый компаниялар белән, кемдер интернеттан заказывать итә инде күлмәкләр. Аннан соң безнең Лилиябез бар, ул тегә, капрлар, бонилар, шундай булар. Бик күп тегә, бик аккуратный тегә инде. Аларны сатырга бер мөмкинчелекне бу ярмарка. Үзләре үстергән, үз куллары белән ясаган продуктлар белән сәүдә итүче балалар да күп иде. Алар товарларын матур итеп тәкъдим итүләре белән дә аерылып торды. Продуктлар ясап сатабыз. Менә бүген пешердек торт, бик тәмле торт, медовый торт. Үзебезнең балыбыз да бар, майларыбыз да бик свежий, әйбәт кенә. Сөтләребез дә бик күп, кыярларыбыз да, алмаларыбыз да күп продуктлар инде. Төрле яктан да җитешергә тырышабыз. Барысын да үзебезнең ихатада үстерәбез, ясыйбыз. Айсылу Муллинаның сәүдә ноктасы яныннан халык өзелмәде дә. Бигрәк тә кызлар аның төрледән-төрле слаймнарын яратып алды. Мәктәптә узган хәйрия ярминкәләрендә активлыгы белән аерылып торган кыз нинди товарларга сорау зур булуын яхшы белә ахры. Яраткан слаймларны ясадым, аннан соң кексларны, печеньеларны, тортларды ясадым. Һәм кешеләр бик яратып алалар минем слаймларны. Һәм мондай посыпкалар бар слаймлар өчен. Минем хезмәтемне яратып алгач, миңа бик күңелле.
Күренеп тора, халык ярминкәне сагынган. Нидер сатып алу өчен генә түгел, очрашу, аралашу өчен килүчеләр дә бар иде. Ярминкәләр алга таба тагын да зуррак масштабта үтсен иде дип теләде алар. Элек инде ул еш буладыр ие, коронавирус булганда инде туктап торды. Бу ярмаркалар атна сайын булсын, керек кеше менә әйберләр саталар, кеше алан кеше ирек, бигәйбәт. Бөтенесе дә риза монда халык. Мин менә үзем көтеп алдым ярмаркага. Ниләр сатыла микән дип кызыксынып килдем. Алган кешегә бөтен әйбер дә бар. Продукция да бар, киемнәр дә бар. Гадәти ярминкәләрдәге кебек ул көнне чәй табаны да әзерләнгән иде. Янәшәдәге майданчыкта балалар өчен уен бәйгеләр дә оештырылды. Җиңүчеләр мөхтәсибәт әзерләгән бүләкләргә лаек булды. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Балагыз мәктәпкә әзерме? 1 сентябрьгә айдан азрак вакыт кына калып килә. Әтиәниләрне кибет бәяләре куркытмыймы? Баланы мәктәпкә әзерләү өчен якынча күп акча кирәк. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Җәйнең соңгы айы әтиәниләр өчен урак өсте дисәк тә хата булмас. Шушы чорда әтиәниләр күпләп кибетләргә юл тота. Ни дисәң дә белем көне таулар артында түгел бит. 1 сыйныфка баручы ул кызлары булганнарга бу мәшәкатьләр шактый кисәгә сугачак. Ник дигәндә һәр нәрсәне өр-яңан алырга кирәк. Мөсин кибетләрендә кәчтүм чалбар бәяләре 1900 сумнан башлана. Сыйфаты да яхшы булсын дисәң, ким дигәндә 3000 сумлысын сойласаң отышлы булачак. Кызлар өчен сарафаннар шулай ук 1900 сумнан. 1 сентябрьгә әтиәниләр укучылар ныклап әзерләнәләр. Хәзер инде шәһәр кибетләреннән үзләргә түгел, үзебезнең Мусимдә дә бар. Һәрбер мәктәпнең үзенең формасы. Ул формалар бездә бар. Әле бит кәчтүм чалбар алу белән генә түгел, спорт костюмы, туфли, алмаш аяк киеме, алмаш күлмәкләр һәм башкасы да кирәк. Шома белән исәпләгәндә генә дә констоварлар өчен 3000 артык акча кирәк булачак. Минем 2 улым бар. Алар берсе 5нче класска, икенче дә 9нчы класска баралар. Әкренләп мәктәпкә әзерлекне башладык. Мәктәпкә кирәк-яракларны алабыз. Муслим кибетләреннән дә алырга тырышабыз. Булмаганнарын шәһәр кибетләренә барып алабыз. Мин быел 5нче сыйныфка барам һәм бу айны без констоварлар, киемнәр алырга булдык һәм шуның өчен магазинга килеп кием эзләргә килдек. Мәктәп сумкасы 800 сумнан башлана, ләкин аларның сыйфаты бик начар. Яраткан багалмаңа ничек инде андый букча алып тоттырасың? Ким дигәндә 2000-лекне сайлыйсы. Менә шулай, бүген әтиәниләр кибет юлын тапты. Элек шәһәргә барып сайланганнар да бүген җирлектәге кибетләргә өстенлекне күбрәк бирә. Кайда да шул табар бит. Кисәгә суга торган мәшәкатьле дә, шул ук вакытта күңелле дә чорны белгечләр ажиотажлы җәй ае дип атый. Килеп терәлгәч кибеткә чабу әтиәниләр өчен кулай түгел. Беренчедән кирәкле үлчәмдәге киемнәр инде беткән була, икенчедән сайлау мөмкинлеге дә кими. Шуның өчен мәктәп кирәк яракларын, кием салымны июль башында ук алып кую күпкә отышлырак ди кибет хуҗалары. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Халык мәдәни чараларга сусаган бугай. Узган җомгада Актүбә инвалидлар җәмгыяте куйган концертка килүчеләр байтак иде. Концерт ачык һавада, район мәдәният йорты каршында узды. Актүбә инвалидлар җәмгыяте куйган концерт бер тында үтте. Үзешчәннәр халык күңелен моңлы җырлары, дәртле биюләре белән генә түгел, гадилекләре белән дә яулады. Без үзебездә кешегә ярдәм итәргә бик шат. Үзебез бөтен эшләрне үзебез эшлибез. Ашаргасын пешерәбез. Бөтен эшне үзебез эшлибез. Мин бәйлим, 9 кырау инструментларда уйныйбыз. Җырлыйбыз, русча да, татарча да. Яшерәк чагымда шигырьләр язадырым. Ну мин дөресен әйткәндә урыс телендә укыгач, Уфада интернат мәктәбендә мин инде урысча язадырган имелек шигырьләр. Нас очень хорошо принимают. Мы здесь уже не в первый раз. Муслимова находимся, выступаем. Ну, сегодняшний концерт очень радостно, что мы детям все вырученные средства будут оказана помощь для детей. Концертта иске корамал үзешчәннәр дә чыгыш ясады. Балалар чыгышында тамашачылар яратып кабул итте. Һәр вакыт менә шулай сәнгатьне яраштык. Бар чараларга да катнашабыз, смотр концертларыннан да калган юк. Чөнки минем әтием гармунчы, әнием җырларга, биергә яратадыр ие. Мин үзем дә биергә яратам. Менә олы яшьтә булуыма карамастан һәр вакыт сәхнәгә менәсе килә. Һәр вакыт ничектер кешеләрнең
күңеліне шотлық үстесі келе. Бұл түркім білен мен енді бір ел бейленген. Миямында бейбашый. Там келешекте өзімнің тұрмышымды сәңғат білен бейлісім келе. Ақтөбенің инвалидлар җәмгыяте мөслимләргә концерт программасын беренче генә тапкыр тәкъдим итми. Мөслимдә узган мәдәни чараларда да катнашканнары бар. Мөслимне үз итүләре юкка түгел. Ақтөбе инвалидлар җәмгыяте җитәкчесе районыбызның Яңа Карамала авылы кызы Ләйлә Карамова. Җырлы язмышлар төркемен оештыруына да быел 8 ел тулган. Мен Ақтөбенің инвалидлар оешмасын җитәкләгәч, мен үземнең мөслимдә ярдәмгә мохтаҗларга да онытмыйм. Шокмак кызына менә ярдәм иттек шулай бук. Без инде ничә тапкыр, хәзер 5-6 тапкыр мөслимгә хәйрия эшчелек концертлары белән килдек. Без каты режимдагы төрмәләрдә йөрибез, Казанда, Әлмәттә. Гомумән безнең өчен кеше аеру дигән әйбер юк. Бөтен халыкта безне кулчабалар икән. Ул безнең яраткан тамашачыбыз. Менә без шушы хәйрия концертын куйдык менә әле теге атнада гына Актаныш үзәгендә һәм хәйрия яшигә куйган идек. Шул хәйрия яшигендә куелган ярдәмне без концерт биткәнче шутлап район җитәкчелегенә балаларга мәктәпкә әзерләнү өчен тапшырдык. Концертны Улады кеште мен йөгереп килдем. Чөнки бу авыр вакытта илебезгә төшкән авырлыкларны җиңеп, азна кайдан хәтле җырлаучылар монда концерт килә дигәчтә мен инде бу хәтле кешеләрне җыеп, урамда күңелле итеп концерт булганга сөенә килдем. Ул хәтле күңелле җырлар, ул күңелле биюләр, менә бөтен халык берләшеп фонтан янында шундый матур табигатьтә концерт булуы безгә рәхмәт оештыручыларга. Концерт вакытында 7000 сум акча җыелды. Шуның 2000 күп балалы 2 гаиләгә бүлеп бирелде. 5000 сум акча мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында аз керемле күп балалы гаиләләргә ярдәм итү өчен район мәгариф бүлегенә тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Машина йөрләүче гүзәл затлар саны аз түгел. Мөслимдә быел 12-нче мәртәбә Автоледи 2020 конкурсы узды. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Сер түгел, машина йөртүче хатын-кызлар саны көндә арта бара. Бәйсезлек яратучы, мөстәкыйльлеккә омтылучы туташ һәм ханымнар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарны исенә төшерә. Бер хатасыз имтиханны бирүче табылмаса да, конкурста катнашучылар моңа әллә ни көенмәделәр. Иң мөһиме җиңү түгел, катнашу бит. Мөслимдә хатын-кызлар күп йөри инде рөлдә. Шуңа күрә алар теге кагыйдәләрне саклап, буда үтәп йөрсәләр әйбәт булыр иде. Хатын-кызлар гына түгел, безнең күпчелек машина йөртүчеләргә әйтәсем килә. Мин бу Автоледи конкурсында быел беренче тапкыр гына катнашам. Мондый конкурсны үткәрү бик кирәк, чөнки елдан-ел транспорт чаралары юлларда күбәя һәм аны йөртүче хатын-кызларыбыз да һаман да арта. Һәм бу конкурс белән инде без иратларга, машина йөртүче иратларга үзебезнең алар белән бер рәттән машина йөртергә хокуклы икәнебезне исбат итәргә тиешбез. Машина йөртү осталыгын сынау ДАСАФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге төр сынауда бер генә катнашучы да хата җибәрмәде. Автоледи конкурсында быел 3-нче мәртәбә катнашам. Руль артында 2012 елдан бирле машина йөртергә бик яратам. Юлда ни дисәң дә хатын-кызлар кагыйдәләрен төгәл үтәп, игътибарны читкә юнәтмичә йөри. Руль артында күпчелек ират хатын-кыз күреп елмаеп куйса да, гүзәл затлар яулый алмаган биеклекләр юк әлегә. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Алсу Хәйретдинова лаек булды һәм навигатор белән бүләкләнде. Конкурсны Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән ДАСАФ оештырды. Җиңүчеләргә дә катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Автолединың зона туры 13 августта Әлмәт шәһәрендә узар дип көтелә. Анда Мөслим данын Алсу яклаячак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.